Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Шәһәр уртасында нефть сиртмәләре, яңа тукталыш яктырту һәм видео күзәтү системасы белән җиһазландырылган. Әмма күңелле үзгәрешләрне нәрсә боза? Ау сезоны якынлаша. Зәйдә нинди хайваннарны ауларга мөмкин булачак? Шикләү нидән гыйбарәт? 1000 экспонатлы мирас. Габдрахман авылы халкы туган якны өйрәнү музее өчен борынгы әйберләрне ничек эзләгән һәм аның ачылуын узак көткәннәрме? Әлбәттә, 14 яңа тукталыш павильоны урнаштырыла башлады. Алар нефть сиртмәсенә охшатып ясалган һәм әлмәтләр өчен күптән таныш. Беренче шундый конструкцияләр 2020 елда барлыкка килде. Яңа тукталышлар партиясе нәрсәсе белән аерылып тора һәм искеләре белән нинди проблемалар туа? Тагын бер яңа тукталыш павильоны үз урынына барып җитте. Үзәк базар тирәсендә тиздән иске пластик корылма урынына нефть сиртмәсе рәвешендәге заманча тукталыш барлыкка киләчәк. Мондый конструкцияләрне 2020 елда урнаштыра башладылар. Быел эшне дәвам итәргә булганнар. Соры-кызыл павильоннар, западный панорама сәүдә үзәкләре, нефтче мәдәният сарае, Огни кампусы янында барлыкка киләчәк. Һәр тукталыш элеккеләре кебек үк яктырту, мәгълүмати таблолар, телефонны зарядкага кую җайланмасы һәм видео күзәтү системасы белән җиһазландырыла. Барлык павильоннарда да аз хәрәкәтләнүче төркемнәр һәм коляскалы әниләргә уңайлы булсын өчен пандуслар ясала. Конструкцияләрне тулы монтажлауга кадәр иске павильоннар урында калып тора. Татнефть компаниясе яңа тукталышларга 27 миллион 603 мең сум акча бүлеп биргән. Конструкция киңлеге 2 метр 20 сантиметр тәшкил итә. Һәрберсенең стандарт озынлыгы 8,2 метр. Ләкин пассажирлар күп булган урыннарда тукталышның озынлыгы 1,5 тапкырга арттырылачак. Белгечләр сүзләренчә, конструкция һәм материаллар үзләрен яхшы яктан күрсәтергә өлгергән. Каркас металлдан ясалган, композит материал белән тышланган. Диварлары триплекс пыяладан. Нәкъ менә шушы пыялалар кайбер әлмәтләрнең тәрбия дәрәҗәсен күрсәтә. Бер-ике атна узу белән нинде булса вандал аны җимергә генә тора. Махсус технология ярдәме белән генә пыяла ватыклары тирә-якка таралмый, атнаган диварлар булып тора. Әлмәт дәүләт нефть институты һәм яшьләр үзәге янындагы туталышларның кыяфәтен ямьсез язулар һәм фотылган розеткалар бозып тора. Моны күрмәү мөмкин түгел. Тамара Александровнага 84 яшь. Бу районда аның ныгшыклары яши. Алар янына ул даими кунакка килеп тора. Авырткан аяклары автобусны аягүрә басып күтәргә мөмкинлек бирми. Утыру белән ханымның күзләре еш кына мыскыл язуларга төшә. Әлбәттә, заманча технологияләр еш кулланыла. Шәһәрдә үсә, яңара. Тик прогресска кайчагында яшәүчеләр үзләре юл куймый. Хакимият исә шуңа күрә пыяланы булса да ватмауны сорый. Яңа тукталышларны урнаштыру эшләрен август ахырын тәмамларга планлаштыралар. Шәһәр көненә яңа павильоннар эшли башлаячак. Аларны хезмәт итү вакытын әлмәтләр кулында. 2 елга иректән мәхрүм итү яки 300 мең сум күләмендә штраф. Әлмәт шәһәр судында исере хәлдә машина йөртү турындагы эш каралды. Хөкем ителүче 2 тапкыр исерү билгеләре белән автоинспекторларга эләгә. 2 очракта да алкотестер тискәре нәтиҗә күрсәтә. Һәм 2 тапкыр хөкем ителүче медицина тикшерүеннән баш тарта. Суд нинди карарга килгән? Адвокат шунда ук җинаять эшен туктату һәм суд штрафы белән чикләү турында гариза бирә. Яклаучы фикеренчә, гаепләүченең ихлас үкенүе турында хәйрия эшчәнлеге сөйли. Тик суд башкача фикер йөртә. Вакыйга 2020 елның җәенә килеп тоташа. Ул вакытта хөкем ителүчене беренче тапкыр машина йөртү хукукыннан мәхрүм итәләр. Күптә үтми ир-ат шулык җинаятны кабат кыла. Руль артына исерек килеш утыра. Когда он продул в алкотектор, то у него показало 0 промилле. Алкотекторга иргә җайланма 0 промилль күрсәткән. Хәмердән тыш наркотик исереклек тә бар. Шуңа күрә аңа наркологиядә тикшерү үтәргә тәкъдим итәләр. Тик ул баш тарта. Соңра беркетмә төзеләм, административ эш туктатыла һәм җинаять эше кузгатыла. С которого в дальнейшем, значит, административное производство было прекращено и было возбуждено уголовное дело. Эшне туктатудан тыш аны аерым тәртиптә карау турындагы үтенешләмә дә бирелә. Ягъни хөкем ителүчене аклый алмыйлар. Тик ул үзе дә катгый җәза алмаячак. 2 якта суд игътибарын йомшартучы хәлгә, авыру әбисенә юнәлдерә. Гаиләдә гаепләнүченең генә машина йөртү хукукы бар һәм дәванесен химиотерапиягә ул йөртә. Җинаять кодексы буенча гаеплегә иң катгый җәза 480 сәгать мәҗбүри эш, 300 мең сумга кадәр штраф яный. Якларның дәлилләрен тыңлап тәнәфестән соң суд үз карарын чыгарды. Хөкем ителүчегә 230 сәгать мәҗбүри эш билгеләнде һәм тагын 2 елга транспорт чаралары белән идарә итүгә бәйле эшчәнлек белән шөгыльләнү тыелды. Якларны хөкем карарына карата шикаят белдерү өчен 10 тәүлек бирелде.
Тизден ау сезоны ачыла. Кыргый хайваннарны атуга лимит билгеле булды. Зәй районында пошыларны, кыр кәҗәләрен һәм бурсыкларны ауларга мөмкин булачак. Республикада барлыгы 13 меңнән артык пошым, 12 мең тирәсе Сибир кыр кәҗәсе, 142 булан, 81 селәүсер һәм 3247 бурсык исәпләнә. Шуларның күпмесен исә Зәйдә ауларга ярый, Адилә Бурханова белеште. 86 яшендә булуына карамастан Миша дәдәй мылтыгын алып урманга ауга чыга. Аучылык белән ул 60 елдан артык шөгыльләнә. Махсус документы теркәлгән кораллы һәрчак тәртиптә. Тик җәй айларында мылтыкны кармакка алыштыра, балык чиртүне үз итә. Көз җиткәч янәдән ауга чыгам ди тәҗрибәләүче. Мин основном загонда йөрдем. Алачлар багытында, кабан куганда, так. Әтегеләй куян, үрдәк. Монда күңел дә бар, шатлык та бар, бөтенсе дә бар монда. Если берәр куян алсаң инде, икеләтә. Сөенеш. Республика президенты тарафыннан бу елның 1 августыннан 2023 елның августына кадәрге чорда аучылык ресурсларын аулау лимитлары һәм квоталары расланды. Бу саннар Зәй районында да билгеләнде. На район были Зәй районында лимит буенча 68 пошым, 51 Сибир кыр кәҗәләре һәм 16 бурсык тотарга рөхсәт ителә. 16 бурсков. Зәй районы территориясендә 6 ау хуҗалыгы исәпләнә. Быел карамалы аучылык хуҗалыгында пошилар һәм бурсыклар күбәйгән. Шул рәвешле аучыларга лимит та арта. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Габдрахман авылында туган якны өйрәнү музее ачылды. Анда бу җирләр тарихын чагылдырган 1000 ярым экспонат тупланган. Музей коллекциясе бирдә яшәүчеләр, аксакаллар, авылда туган танылган шәхесләр ярдәме белән бергә тулыландырылды. Хәзинә чын мәгънәсендә халыкныкы булып чыкты. Ни өчен бу вакыйга барысы өчен дә зур сөенечкә әверелде? Габдрахман авылында яңа туган якны өйрәнү музее өчен экспонатлар эзләүдә бөтен авыл катнашкан. Әминә Гыйсатуллина җирле халыкның борынгы көн күреш предметларын эзләүчеләрнең берсе. Аның үз табылдыгы да бар. 100 еллык бронза поднос. Элек мондый савытларга никах бавырсагы тезгәннәр. Музейны 2017 елда ук архитектор Айрат Хамидуллин проекты буенча Тахауддиновлар һәм Җәләевләр гаиләсе финанс ярдәме белән төзи башлар. Ачылышта Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов, республиканың мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин, президентның нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Шәфәгать Тахауддин катнашты. Музейда 8 зал бар, һәрберсенең үз тематикасы. Экспозицияләр табигать, хатын-кыз, мәдрәсә, Бөек Ватан сугышы тарихы, нефтчеләр һәм Габдрахман авылында туып үскән танылган шәхесләр белән таныштыра. Мәсәлән, бирдә Шәфәгать Фахразович Тахауддиновка багышланган күргәзмә оештырылган. Музейда аның Татнефть белән җитәкчелек иткән чордагы эш кабинеты җиһазландырылган. Шәфәгать Тахауддинов учреждениегә шәхси әйберләрен, студентлар чорыннан калган зачет кенәгәсе, галстуклар, сәгать, ручкалар, җиһазлар һәм фоторәсемнәр тапшырды. Бик сөенеп, алар экспонатлар да алып килделәр. Әле менә кичә генә, бүген музей ачылды. Кичә генә бер апа зур картина алып килде менә. Теге бәйрәм бүләге дә иттереп, ул бик элеккеге заман. Музей ачылган көнне ветераннар, өлкәннәр һәм аксакаллар тарафыннан киләчәк буынга юллама, вакыт капсуласына салынды. Аны авылның 320 еллыгына ачачаклар. Кичкенәдән үк сыер савучы булып эшләргә хыялланучылар бар микән? Баулы районының Татаркандызы авылында туып үскән Радик Талипов нәкъ әнә шундыйлардан. Ул 30 елга якын авыл хуҗалыгында эшли. Шуның яртысын ул сыер савучы һөнәрендә үткәрә. Индира Сайфуллина райондагы бердән-бер ир-ат сыер савучы белән танышып кайтты. Иртәнге савым тәмам, машина белән саву операторы булып эшләүче Радик Талипов сөт саву аппаратларын юу белән мәшгуль. Һәрбер савымнан соң менә шулай юып, сискартып киптергән куябыз инде элеп. Килүзгә систа аппарат булырга тиеш. Эшен һәрвакыт намус һәм зур тырышлык белән башкарырга өйрәнгән Радик Талипов бүген генә дә 800 килограммга кадәр сөт савып озатырга өлгергән. Һөнәренә мәхәббәт кечкенәдән үк барлыкка килгән. Малайлар җыелдылар да, әйдә сыер савабыз. Сәгәй. Башта әти каршы килде, кеше сыер савабы менә кеше килдер йөрмә диде. Эштән кеше килмәс бит, эшли башлады. Все нормально китте. Evet kine işledik. Ничә яшь иде сезгә менә бергә егетләр белән? Ул вакытта миңа булганда 18-19 яшьләр булганнарында. Талиповлар үз хуҗалыкларында да 3 савым сыер асрыйлар. Аларны кул белән савабыз ди хуҗа кеше. Фермада савым аппараты эшкә җигелә. Ул аппарат белән лекшарап диде. Аппаратны каптыр куйды, астаны стартып тегесен соң карыйсың. Аны без ниткәндә уже малага протиде. Уже бирә күтәрмис теге шатмана. Имеется теге су.
Alamsan nişaları bilen. Şular gana yerde kırıydı. Basen Malakaparo'dan Trabadan gideydi. Allah gelaydı. Beton bilen hapis ayırıp. Радик Талипов ел әйләнәсе авыл хуҗалыгының төрле бәйгеләрендә дә катнаша, алдынгы урыннар яулый. Бәйге барышында үз эшенең остасы булган белгечкә теорияда, практикада җиңел бирелә. Хәзер эшләгән эшеңне яратып эшләсәң, ул шундан да билгеле ул. Эшеңне тракторда тракторист бул, ход самалчы ул син ул ханарга биреләсең. Бүтән дә яркалар япкан иде. Районда әйтелмәйтән бер яратмый. Konkurslara turuşla irgələri, Alisivka'dan da, sonra Alisivka'da konkursda yargıda televizor alanimin birisi televizor şunda. Радик Талипов үзе соуган сыерларның сәламәтлеге өчен дә кайгыра, чөнки сәламәт малдан гына сыйфатлы һәм кирәк күләмдә сөт алырга мөмкин. Бу вакытта сөтле бикәләрнең күбесе җәйләүдә, буаз булып берничә көннән бузаулысы сыерларны гына аерып калдырган ул. Аларга игътибар аеруча зур. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Көньяк, Көнчыгыш хәбәрләре. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.